Үлкен мөхтәрәм достар, милләттәштәр, ислапта бүген зур вакыйга, был әле коллегалар әйтеп үткәнчә зур эштең һөҗүмтәһе булып тора. Теге бер елда гына эшләнмәгән бит инде был иш. Был иш күптән бара ине, күптән эшләнгән, тарихчылар тарафыннан эшләнгән эштең шундай нәсәлекле эштең һөҗүмтәһе булып тора. Шуны гына әйтеп китердем. Ислапта мына күптәр бәлки һорау бирәләр. Ни өчен бүген көндә мына ошо рузар тарихына, рузарга игътибар күп бирелә дип. Без беләбез бит инде. Бигрәк тә краеведтарга ла әйтеп үтәргә кирәктер, мөрәҗәгать итәргә кирәк. Чөнки күп кенә краеведтар тарафынан китаптар күп чыга, мына шунда ла күп кенә һораулар туа. Һораулар тора, ошо ру тарихынан, ошо башкортларның тарихынан һораулар туа. Шуңа күрә лә мына был карта, бүгенге карта ошо эштә лә зур ярдәм күрәтер дип өмет итәбез. Һәм тагы бер нәмәне әйтергә кирәк, һуңгы елларда ысынапта архив тарафынан байтак кына зур эшләр башкарыла бит инде. Мына ревизия материалдары бүген көндә интернетта иркен карарга була, һәр кеше карый ала. Шуңа күрә лә һуңгы елларда ысынапта халык тарафынан күп мөрәҗәгать итәләр һәм үзләренең тарихын, гаилә тарихынан өйрәнү шулай ук артты. Был гомумән Рәсәй кимәлендәге, дөнья кимәлендәге тенденция дип атарга кирәктер, чөнки был шулай ревизия материалдары гына түгел, шулай без беләбез подвиг народа дип оборона министрлыгының үзәк архивы тарафынан материалдар һалынды. Һәм Беренче дөнья һугышы буенча материалдар һалынды, һәм кеше һуңгы елларда мына нык ошо үзләренең ата-бабаларының якын тарих менән өйрәнә. Һәм әлбиттә бул карта сатта бик матур кулланма булып тора бит инде. Шуңа күрә лә мына бул эште башкарган коллегаларга зур рәхмәт әйткә килә һәм артабанда был эште дәвам итәргә дип кирәк, ныклы итеп. Чөнки ысынапта мына Гөлгенә Валентина әйтте, был комплекслы эш. Был теге рузар тарихын гына өйрәнү түгел, шулай ук милли кием, шулай ук бүген көндә тел, һөйләштәр, үзенчәлекле һөйләштәр турында ла үз күтәрелә. Чөнки теге һәр милләттең үз эшендә теге ниндәйдер тарихтың, милли киемдең унификацияһы бар бит инде. Әлбиттә, ул да була, чөнки без беләбез, Фәйзи Гаскәров ансамбле аша безнең дөнья кимәлендә башкорт халкын күз алдына китерәләр бит инде. Төлкебүректә, Кашмауда. Әмма без беләбез бит инде, һәр халык буларак башкорт халкыла тел яһәтенән дә, матди культура яһәтенән дә, милли кием яһәтенән дә, шулай ук мына рузар тарихы яһәтенән дә бик төрле булһа ла, мына буаттар буена бердәм халык буларак оешкан, шул артабанда дәвам иткән. Шуңа күрә лә мына төрлелектә бердәмлек. Без күрәбез моны. Мына ошоны әлбиттә безнең максат, курултайдагы максаты ла, гомумән краеведтарның, тарихчыларның максаты ла ошоны һәр кешегә барып җиткерү. Шуңа күрә лә бүген зур вакыйга, тагы бер тапкыр зур рәхмәт ошо картаны эшләгән, ошо юнәлештә эшләгән, артабанда бергә эшләргә насип булган.